Хайырлы кич. Бүген нәрсә генә юк хәзер дип балаларыгызга, оныкларыгызга шикләнеп карап куеп, шак катып утыра торган тапшыру. Заман чире вейплар турында сөйләшәбез. Вейп электрон тәмәке. Ул янмый, никотинлы сыекчаны кыздырып, тәмле исле парга әйләндерә. Әйін қурқынышы ул шын тәмәке булып сона алмай, һәм мәктәп балаларына да ирекле сатыла иде. Күптән түгел Дәүләт Думасы вейпларны тыю турында канун кабул итте, әмма бу балаларга электрон төтен сатуны туктатуга китерермесең? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерәсез. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Ренат әфәнде, вейп нәрсә соң ул һәм ул гади тәмәкедән нәрсәсе белән аерыла? Кадерле дуслар, вейп ул пар формасында сулыш алу аша никотин куллану ысулы. Беренчедән, аның içендә никотин бар. Һәм шул никотинлы сыеклыкны кеше пар формасында үз эченә сулый. Бу никотин куллануның географиясын һәм ореолын ничек тә зурайтыр өчен бу стратегия ясалган. Шуңа күрә бу стратегияның иң төп максат төркемнәре ул балалар, яшүсмерләр һәм 30-40 яшьлек өлкәннәр, кемнең никотин ташлау юлы белән барган кешеләр. Әмма ләкин аларның үз эшләрендә ничектер көчләре җитми, ул юлдан китәргә һәм ул хәлне туктатырга. Шуңа күрә андый яман фикерләр барлыкка килә. Мин ташлар өчен никотиннан вейпка күчәм дип. Ул зарарсызрак дип уйлый инде алар һәм әлбәттә зарарсызлык дип уйлый һәм икенчедән бу иң якын простой вариант дип әйтик, шул проблеманы ничек тә үзендә кичерергә. Әмма ләкин ул үз-үзен ялганлау дигән сүз. Чөнки шул ук никотин куллану сузыла һәм бер вариант бәйлелектән кеше икенче вариантка күчә. Монда сезнең фикерне хуплап шуны әйтәсе килә, менә ареалын киңәйтү өчен һәм киңрәк массаларга тарату өчен дигән сүзне хуплыйсы килә, чөнки менә ул электрон тәмәкеләр вейплар гына түгел, сыекча белән генә түгел, аның бит әле тагын стик дигәне дә бар. Энәгә кадап куеп, шул энә эчтән кыздырып тора, шуны тәмәке тарткан кебек итеп тарталар. Аларны саткан вакытта меньше дыма, меньше вреда дия, менә булай куллансагыз файдалырак. Булай куллансагыз сезгә зыяны килмәячәк, дия рекламаларын элеп чыктылар бүтән кибетләргә. Шулай итеп керттеләр. Ягъни, мәсәлән, моны инде кеше аңларга мөмкин, бу хәтта файдалы да дип. Бер никотин кируе сүз дә юк инде аның. Никотинга мин бәйле, аннан башка булмый, башым авырта, берәрсен бәреп үтерәсе килә башлый, тартмый торсам ди, ләкин файдалы гына була. Миңа зыяны булмый, никотин кирип тора дозасы. Искәндәр әфәнде, стаж бар бит инде. Бу яктан да дип әйтик. 2 ел инде хәзер стаж менә. 2 ел стаж бар инде. Ничегрәк файдасы, зыяны? Ничек дип әйтим? Менә мин бит тартмаган җирдән кальяннан башлап җибәрдем. Нәеме? Кальян модага керде дә, мин дә шул башкалардан ким бухур булмас өчен әкрен генә аны хатын инде үзенең теге сәхифәсендә салгалап та күрсәткәләп тә торды, ничек ташлатасы дип. Шуннан күрше врач әйтә, менә ди, сиңа ди электронный сигарет ди, шуны тартып кара әле ди, бәлки ди, бу кальяннан китәрсең ди, җиңелрәк тутырып ятасы юк, кабызасы юк, күмер кабызасы, аннары зыяны да әзрәк ди. Караганым, шуннап та тартып карадым, шуннап та җиңелрәк, шуннап та уңайлы, кисәдә генә йөри тегендә, әллә нихәтле күмерләр белән шитәсе юк, нихәтле пышранып, нитеп йөрисе юк, алмаштырасы юк суларын. Китте. Шуннан бер заман бер шулай Фазыл белән Миндар Агзам офисларда, нидә, Әмир авылында Сабан туенда тәмәке бетте кисәдә теге электронка. Шуларның җизнәсеннән берне алып тарттым. Шуннан бирле 2 ел була инде менә Сабан туенда, тартам, авыздан тәмәке төшми, нинди формасы гына булмасын, тегесе дә зыянлы, монысы да зыянлы, но бер ияләнгән әйбер үзенә тартып тора. Табибларга мөрәҗәгать итик әле, менә кайсысы зыянлыраксың? Гади тәмәкеме, вейпме һәм балаларга йогынтысы нинди, менә бу вейпларның?
Аның тегесе дә монда бит әле никотиннан башка бит, әгәр дә безнең янганда ул оксид углероды булса, монда инде оксид углеродысы да бар. Монда әле глицерол, этиленгликоль, там полигликоль, анда бик күп шул химик җыймалар бар. Әлбәттә инде мин балалар врач буларак та инде шуны әйтәсем килә. Балаларның менә бу тын юлларына бигрәк тә инде күбрәк үпкәләр белән эшләгәч инде әлбәттә күбрәк аның зыяны бар. Монда мин искә төшерәм, берничә ел элек безнең бер малай бар иде, ул 12 яшеннән бирле көн саен тарта башлаган. Анда кальян менә шул вакытта шуны әйберләр әле. Ул или шул вейп димәсәң инде зур вакытта зур шундый модельләр бар иде. Әлбәттә, менә бу без ул малайның кызганча каршы менә бүгенге көндә исән микән, юк микән әйтү дә авыр ни өчен дигәндә, бу баланың әйтәбез фиброзирующий альвеолит, ул интерстициальный үпкәсе катып калып, шулай нәрсәләр үзгәрешләр булган иде. Менә ул инде безгә кергәндә тында алмыйча, сатурацияда төшеп китеп, ул кислород кына сулап утыра торган бала иде. Илнур әфәнде, менә анда бит әйтәләр, әйе никотин, ләкин никотин бит инде ул башка төрле нинди дә булса сыекчалар белән керергә тиеш. Башка төрле химиясе дә бар дип әйтәм инде. Шулар арасында дөрестән дә глицерин бар. Һәм глицеринны язган вакытта пищевой глицерин дип язалар. Ягъни бу башка өлкәләрдә тормышта бик тыныч кына кулланыла торган, хәтта азык-төлек өлкәсендә кулланыла торган глицерин дип әйтелә. Ул глицерин, ягъни мәсәлән, үпкәгә кергәч, альвеолларга кергәч, шул катып каламы анда үпкә эчендә? Ул гына түгел, ул бит җибәрә окислительно-восстановительный процессларны инде безнең. Шуңа нәрсәләр анда инде организм шушы глицерин белән альвеолларда инде очрашканнан соң инде монда күп кенә шул ялкынсану күзәнәкләре килеп баса да, алар бер кайда китмәй катып калалар инде бергәләп шунда. Моны шуны бит әйтергә кирәк. Бу әлбәттә инде шундый әйтегәндә крайний вариант. Бундыйча ул көн саен була торган хәлләр түгел. Ләкин әгәр дә без әйтәбез менә балалар һәм яшь үсмерләр бик иртә тәмәке тарта яки вейплар куллана башлыйлар икән, әлбәттә аларның хроник авыртулары күбәйеп китә. Әйтик тә без әйтәбез, тәмәкетә торган балаларның, кызларның, аларның күбрәк отитлары була. Аларның күбрәк синуситлары була. Алар еш бронхитлар белән авырталар. Булар барысы да ялкынсыну аркасында. Әлбәттә. Әлбәттә. Менә яшерен батырын түгел бит инде табибларга аларга еш кына менә шалтыратып, моңзарларын сөйлиләр, балалар турында сөйлиләр. Менә сезгә еш шалтыраталар, менә вейп тарта башлады, нәрсә эшләргә сез ниндирәк киңәшләр бирәсез? Шулпан ханым, андый балалар сезгә киләме, менә әниләр алып киләме? Балалар үзләре килмәй, әти-әниләр кайсы бер вакытта инде кызганычка каршы андый сораулар бирәләр. Монда инде без әти-әнигә сөйләшергә дибез. Без инде монда әти белән бала гына, әти-әни белән бала гына бу сорауны берничек тә уртага салып сөйләшеп кенә решать итә алмый. Монда инде мәктәпне дәгән, әлбәттә дәгән. Менә хәзер без инде бит әйтәбез, 18 яшькә хәтлегенә тыела дип. Ләкин 18 яшьтән артса да ул балалар аны кайдан да булса алып, аны тартачаклар, кулланылачаклар. Менә Илнур Илгизович әйтеп китте бит инде зыянлы якларын. Беренчедән бу баш миенә бик зыян. Чөнки бу гипоксия дип әйттек бит инде. Балаларның башы авырта, уксыта, алар начар укый башлыйлар. Яшь үсмерләр безнең үсүдән туктый, безнең булачак ул әти белән әни, без киләчәк өчен кайгыртабыз инде һәм менә шуларны без аңлатабыз. Тәсим килә, менә балалар булгач инде бу әле менә тәмәке тарту, вейп тартулар, ул балаларда девиант поведение кызганычка каршы җибәрә. Әгәр дә менә тартасы килә икән, бала нишли ул? Ул тәнәфес вакытында чыгып китә мәктәптән, өйдән ул китәргә тырыша, әнисеннән качарга тырыша да. Анда инде ул урамда нәрсә белән инде очраша, анда кем белә дигәндә. Менә ничек белергә әти-әниләргә аны баласы вейп тартамы, юкмы? Аннан бит инде һәр вакыт тәмле искенә килеп тора. Менә шул тәмле истә шикләнергә кирәк инде. Ата-аналарны тәмәке тарткан вакытта, бездә мәктәптә укыган вакытта яшерен батырын түгел бит инде. Бездә кызыксынып карадык инде, аны мәктәп директоры белеп, күрсәтермен мин сезгә Беломор каналларын дип кулакны бырганча, әйеме? Ни, ул коша идек ул вакытта, исемнән, аның исе бар иде, ул куркыта иде. Хәзер бит ул юк. Алардан чынлап та тәмле исләр генә килеп тора. Кисәдән кисәләрне караштырып торырга, митәргә туры килә. Бөтенесенең дә шул башка юл юк монда. Әле анысында бит алар яшереп кергән булырга мөмкиннәр. Вейпны теге сатмыйлар 18 яшьтән дигән менә ул закон дип әйтәбез инде, әйеме? Аны тыйдылар гомумән, балаларга сатырга ярамый. Балаларга сатырга ярамый дигән. Кайчан да булса
кемне дә булса алырга теләгән әйберсен бу тыюлар ниттеме, туктатылдымы? Әйтик, наркотик сатырга ярамый, әйеме? Аны бөтенләй ярамый. 228 статья бар анда җинаятьләр кодексында. Наркоманнар бар, әйеме? Тәмәке сатырга ярамый, балалар тәмәке тарталар. Ихтибар белән карасагыз, менә мәктәп яныннан мин балаларны китергән вакытта мәктәпкә килгәнче пышкыртып киләләр дә, менә булай иттереп ташлап кирип китәләр. Яки мәктәптән чыгалар да, кабызалар да, юлларын дәвам итәләр. Һәм игътибар итегез анда нәкъ менә вейплар, флешкага ошаган, ручкага ошаган төрле төстәге барысы да бар. Үтеп барышлыгына кисәдән генә, менә үтеп барышлыгына кыз бала, яшь кенә кыз бала бара. Мәктәп баласы күренеп тора. Кисәсеннән булай иттереп ала да, кабызада тиз генә шуны шалт кисәсенә тыга да китеп бара, төтенне чыгара. Ильяс әфәнде, сез бит яшүсмерләр, яшьләр белән эшлисез. Күргәлисезме менә Искәндәр абый сөйләгәннәрне? Җәмгыятьтә булган нәрсә бар җирдә дә бар инде. Күргәләү генә түгел. Безнең бүген урамга чыксаң, кичкенә балалардан алып, менә мин әйтер идем, уртача карасаң, 10 яшьлек балалардан алып, инде алалары да кылынгалап дип әйтсәң дә дөрестер. Вакыттан калмыйча дип татып карыйбыз дип. Чөнки моңынча рөхсәт ителгән әйберне рәхәтләнеп һәрбер нәрсәсе куып карады. Тыйыла башлаган закон, менә кануннар кабул итү нигезендә ул кирәк. Һәм дөрес тә. Безнең бит инде чырларыбыз үзгәрә тора. Менә Россия президентының чыгышларында да кая барырга юлыбызны күрсәттеләр. Минем уемча барыбыз да керәшергә тиеш. Нәрсәгә керәшергә? Минем белән килешмәүчеләр бар. Нәрсә ул керәш? Начар әйбер белән бер нинди зыяны юк. Нинди генә канун кабул итергәме? Менә кабул ителә. Ничек аны тормышка ашырырга? Безнең бүген менә уку йортына кагылма җәмгыятьтә әйтик, хукук ягыннан барсы да белемле, үзенә кирәклене бик яхшы белә, үзе тиешлене үтәми. Шуңа күрә вакыты җиткәндер инде аның, таралып биткәнне җыяр вакыт җитте. Алла теләсә барыбызның да иң беренче гаиләдән һәрбер кеше үзенең баласын үстерә, тәрбиялый. Әгәр дә әфәнде, менә гаиләдәге тәрбия турында без тәфсилләбрәк тапшыруның мин әйтәм, менә бу икенче өлешендә сөйләшербез. Мин вакытлы рекламага. Хәерле кич, Таяр нуктасы студиясында туры эфирда вейплар турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Исегезгә төшереп узам, Рәсәй Федерациясе Дәүләт Думасы шушы көннәрдә әлеге вейп дигән әсбапларны тыйды, балет булмаган балаларга сатуны беренчедән, икенчедән никотины булуы булмавына карамастан, теләсә нинди менә шул электрон тәмәкеләргә тамызатырган сыйыкчаларны әйләнешен дә тыйды. Һәм теләсә нинди реклама шулай ук тыелган. Ләкин бу канун әле 1 июньнән генә ялгышмасам үз көченә керәчәк. Менә аңга кадәр ни эшләп бетербез икән? Интернет тарафларын укып барсаң, анда шушы әйберләрне сатучы кибетләр, лаф оралар, егетләр, кызлар әлегә бердән-бер ысул күбрәк итеп запас туплап калырга. Ничек тә булса, әле партизаннарча туплыйлар үзләренә. Аннан соң инде күз күрер дигән шикелле. Ильяс әфәнде, сез әйтә башлаган идегез менә тәрбия турында. Монда бит инде бик дөрес әйтеп уздыгыз, сез артта калмыйм дип, татып карыйм дип та тотынучылар бар. Аннан соң аның бит бөтен әйберсе, төсе, размеры, исе, нәкъ менә яшүсмерләргә, моторлыгы, бөтен менә шул җайлылыгы бик модный дип әйтик инде, шулай итеп эшләнгән. Тыеп булыр дип уйлыйсызмы сез аны бармак янап кара? Менә әйтә башлаган идем. Һәрбер әтияне җаваплы карарга тиеш туган балаларга иң беренчесе. Нинди тормышта яшәгәнен әтияне белмәсә, калган җирдә генә менә бу кануннарны үтәүнең бит әле ысуллары булырга тиеш. Без инде уку йортларында, мәктәпләрдә шундый әйтик балалар белән эшли торган җирләрдә барсы да укытучылар инде аны тырыша. Әмма ләкин баланы карарга күбрәк тыңларга табибларның чыгышларын күбрәк күрсәтергә, нинди зыяны тия балаларга. Менә мин күп вакыттан бирле әйтә киләм, Җәлил хәзрәтнең шундый бик акыллы фикере, әйтеме бар. 60 яшьтәге аларга вәгазь укыганчы балаларга укырга күбрәк дигән.
Biz хәзер менә бу чыкты да бетте демибез. Әйе, анарга вакыт кирәк. Әмма ләкин киләсе буын турында уйлыйбыз бит без. Шуңа күрә балаларны тәрбияләргә яшьтән үк нинди зыян килә. Аны иң беренче безнең табибларыбыз аңлатырга тиеш. Без бит инде әтияне буларак аңлатабыз, мәктәпләрдә аңлатабыз, дәресләр булачак. Шул ук канунны чыгарган канунны кемнәр үтәячәк, нинди ысул белән. Менә мин күз алдыма китерә алмыйм. Без инде һәр вакытта тәмәке ярамый, закон бар. Ярак, монда тартмагыз гына дип әйтәләбез. Башка чара кулланабыз китәләр. Юсуф әфәнде, бит менә һәрбер тәмәкедә анда нинди генә рәсем юк. Ул рәсемнәргә карасаң, гомумән анда ул нәрсәне аласы да килмейме? Мине бер кайчан да туктатмады. Менә шуны әйтәм бит инде. Беләсезме, ничек ди балалар шуны? Иратлар карыйлар да, так, монда нәрсә? Инфаркт анда не теге главный импотенция булмасын ди балалар, әйеме? Шуңа күрә мин үзем дә шулай ди балалар. Ясалган нәрсә бит инде. Biz барыбыз да аңлыйбыз, һәрбер нәрсә экономик яктан файдалы булган кешеләр, акыллырак кешеләр дип үзләрен санап, файда өчен чыгарсалар иде менә. Яфрактан тәмле ромашка чәчәген ичигәле ди. Саулык булыр. Чыгармыйлар бит. Һәм кызыклы кешеләр белән кешене куркытып булмый. Куркытып булмый шул. Беләсезме ни өчен? Чөнки бүген менә теге ниндидер фермада үскән тавыкны ашауга караганда бер утырып тарту файдалырак буга, әйме? Чөнки аның эчендә дә шул ук агулар, әйме? Моның эчендә дә кешене бүген зыян белән куркытып булмый. Балаларны бигрәк тә зыян белән. Ни өчен зыян белән куркытып булмый? Ни өчен? Чөнки яшәү үзе зыянлы, аннан үләләр дигән әйбер бар, әйме? Шул килеш кала. Шуңа күрә ниндидер стимуллар кертергә кирәк. Ниндидер тыюлар булырга тиеш. Бөтенләй менә тәмәке тарту зоналарын юкка чыгарырга бөтенләй, әйме? Ул шул хәтле точный калырга тиеш. Ниндидер бик әз урыннарда. Искәндәр әфәнде, мин сезгә каршы килерим. Менә шул тәмәке тартучы кешегә караганда да хаксызрак, хукуксызрак кеше юк безнең илдә. Инде әйтмим дә кафе рестораннардан себереп түктеләр барысын. Үзем тартучы, әйеме бүгенге көндә. Шуңа күрә мин синең белән бу мәсьәләдә килешәм. Әмма моннан да кытылырга кирәк, әйеме? Бу тартудан да кытылырга кирәк. Шуңа күрә, әгәр дә мөмкинлек булмый икән, бер кайда, синең бер кайда да мөмкинлегең юк икән, синнән ташламыйча берничек тә булдыра алмыйсың. Менә ураза, әйеме? Көне буе кемне дә булса бәреп үтерәсе килә. Ну йөрибез бит, әйеме? Ураза вакытында йөрибез көне буе шулай. Димәк, үлмәскә мөмкин бит? Мөмкин. Тартмаска мөмкин. Хаҗга бардым, мәсәлән, анда ничә көн кайттым. Бу канун күпмедер кешене тыячак. Әгәр ачык барып алганчы барыбер качып булсын тартсыннар, әмма ләкин барысы бергә тартмый. Әйтик 10 кеше барам дигәндә дә 5-се шикләнә, әтиянилләреннән куркалар һәм башкасы. Бу инде беренче чара. Икенче адымнар без әйтәбез, без бит инде бүгенгә генә карамыйбыз. Балаларны табиблар нигезендә тәрбиячеләр аңлатып, без барыбыз да киләсе буынны нинди зыян итә, файдасы юк дип куркыту дибез бит. Ильяс әфәнде, без балалар белән дә шул исәптән эшләүчеләрдән сорап карыйк. Яшүсмер дип әйтик инде. 13, 14, 18 яшькә кадәр булган менә шул яшьтәге балалары кешене ничек итеп күндереп була, аңлатып буламы? Бу сиңа зыянлы, бу сиңа кирәкми дигән әйберне. Әллә аларның психологик яктан инде теге бәйләнеше никотинныкы шул дәрәҗәдә көчле була, анда бернинди сүзләрдә эшләмим инде. Күп тапкыр безгә шалтыраталар, әйтәләр. Менә безнең мәктәпкә, безнең институтка, безнең колледжга килегез, зинһар өчен бер матур итеп лекция укыгыз әле, аңлатыгыз әле безнең яшүсмерләргә, студентларга шул тәмәке тартуның, вейпларның зыяннары турысында. Әмма ләкин без зыян турысында сөйләшә башлагач, ул аның рекламы дигән сүз. Алар балалар, яшүсмерләр, олы кешеләр дә шуны шулай итеп үзе ишетә башлый. Шуңа күрә беренчедән әлбәттә шул тәмәке тартуның, вейп куллануның юлына ничектер кыенлыклар кичерергә кирәк, әлбәттә. Менә мәсәлән наркотиклар турысында сөйләшкәндә, менә шун бәйлеле кешегә кирәк каядыр урманнарда закладкалар эзләргә. Әллә нәрсәләр, аның бик авыр хәл. Аны ул өлкә бөтенләй тыелган инде. Ул бик авыр хәл. Менә шундый авырлыклар без барлыкка китерсәк, вейп кулланучыларга карашлы, ул дөрес юл дигән нәтиҗәсе булачагымы? Әйе, мәгънәсе булачак. Әмма ләкин тулы тыю юлы белән барырга, мин уйлыйм, ул ялгыш юл. Чөнки тыелган җимеш татлы була диләр.
Сүздә юк. Монда Юк, пульмонологка алайда менә мин Ильяс абыйның сүзләре белән тулысынча килешәм. Менә бу канун әти-әниләргә уйланыр өчен дә бик яхшы форсат булды. Мәсәлән, мин вейп турында уйланганым булмады моңа катлык. Менә бу кануннан соң кара уйланып куйдым. Минем бала ничек микән? Бу вейптар нәрсә микән? теге кызыл нәрсә маркер түгел иде буга юл дип уйлап куйдыр инде сен. Аңлап бетермисең, Луиза. Аның әгәр дә балаңның вейп тартып урманда йөргәнен полиция күрсә, тотып алып кирип китсә, әйме, аны учетка куеп мәңгегә аның тормышын гына бузып калмыйлар, әйме? Аның учетка бер кергән икән, хәзер чыгып китми, ул компьютерда кала, аның изе кала, әйме? Вейп тарткан өчен хәзер учетка куялармы? Син әле анысын да куярга мөмкиннәр, аны ничек карыйлар бит әле. Алар палка ясау өчен безнең полиция бөтенсендән итә ул үзенә ясау өчен. Именно ул шун җинаятчы белән көрәшүгә караганда, шундый вак-тияк белән үзенә палка ясауны дөресрәк күрә ул, әйме? Әле син еще штрафта түләячәксең барып, шуның өчен. Менә шушы әйбергә кайтып калачак бу закон. Шуннан соң син ничек тәрбиялисең балаңны? Кайтканнан соң, штраф түләп кайтканнан соң балаңны кайыш белән берне, менә шушы дәвалыйсың. Менә шушы дәвага кайтып калачак бөтен әйбер. Барыбер шушыннан нитмәячәк. Чөнки вейпны 18 яшьлек ниләрнең, әйтик 14-15 яшьлекләр арасында һәр вакыт 18 яшьлек Искәндәр абый, менә карагыз, сез үзегез әйтәсез, тортасыз, име? Сез үз балаларыгыз өчен курыкмыйсызмы? Чөнки баласы агачыннан ерак төшми дип әйтәләр. Алар да сезгә ияргән инде алар. Тортмаслармы? Менә шундый гаиләләрдә, әтиләр торткан гаиләләрдә балалар да тортамы? Гадәттә ничегрәк? Алар минем тортмаган чакны да беләләр. Бер кызык әйбер, тортмаган чакны беләләр, әйеме? Минем кеше малаем йөри, тортма мөселманнар тортмый, тортма мөселманнар тортмый дип йөри кеше малаем, әйеме? Ягъни ул моны тортмаска кирәк икәнен белеп үсә. Нигә? Шуңа күрә бу әйбердә әле аның дәвасы да бар. Аннан соң мин бит инде барыбер ташларга дип башланган әйбер, әйме? Мин аны барыбер якын араларда ташлармын дип уйлыйм, иншалла. Шуңа күрә мин үземне кайгыртып әйтәм. Менә кайгыртып әйтәм. Менә һәрбер индивидуаль яктан килеп әйтәбез түгел, безне тамашачылар карый. Һәрбер бүген карый торган тамашачыларны әти-әниләр беренчедән аннары төрле җирләрдә эшлиләр, канун чыкты, аны үтәргә барыбер инде. Әйтәм бит, безнең җәмгыятькә кирәк. Бер көндә бер нәрсә эшләп, буны кабатлап әйтсәм дә, без яңадан бер юл сайлап алып, дөрес бер чыр узарга тиеш. Яшерен тәмне булады без әйме, әмма ләкин яшерен тәмне булса да, менә хәзер рекламада алсалар, ачык рәвештә сатуларны да югатсалар, менә ярып йөрүче балалар алмаячаклар. Ярып йөрүчеләр бик күп. Бар аерым категория дип әйт. Бу вакыт чыкканчы пульмонологка сорау бирәсе килә. Исеннән, кесәләреннән табып булмаса да, баланың үз-үзен тотышында яки сулышында нинди үзгәрешләрдән чыгып, бу мауга ахырса дип уйларга мөмкин. Әлбәттә, әгәр сезнең үз балагыз китә башлый икән сезнең яннан, соң кайта башлый икән, аның ничектер һава суасы килә бик чыгып керә тышка, каядыр барып килергә кирәк, магазинга ашкына тизрәк барырга, сезнең нәрсә бүлә сезне, сүзегез барасы килгән икән. Әлбәттә, ул вакытта уже шикләнергә тиешбез. Но менә тагын әйтеп килә, менә без бик әлбәттә менә бүген күп сөйләштек, әлбәттә безнең сөйләшү бәлки ул ничектер примитив табылгандыр. Менә карагыз, статистика буенча 2009-16 елларда Россия Федерациясында 15-24 яшьлек кешеләр арасында тәмәке тарту 31%-ка кимегән. Ул вакытта безнең менә юк иде менә бу электрон сигаретлар. Булардан соң инде яңадан артты. Менә хәзер ул икенче бүгенге көндә Аллага шөкер яшүсмерләр күп итеп аракы эчмиләр. Аларда ул модный түгел. Менә кызганычка каршы электрон сигаретлар ул ниндер корпорациянең эшләре. Әлбәттә, бу яшьләргә бәйлиләр моның. Нәрсә әле бу модный, бу парлар, бу тагын ниләр. Без бундай сөйләшүләр белән генә әлбәттә, бу закон белән дә әлбәттә, без бу проблеманы шиша алмаспыз, күрәсез. Монда ниндер икенче күзлекләр карарга кирәк бүгенге көндә. Сүздә юк. Рәхмәт фикерегез өчен, Искәндәр әфәнде, гафу. Ата-аналарга нитмәскә кирәк. Үзләре алып бирәләр. Лагерьга үзләре китерәләр иде балаларына, менә мин илткән лагерьда. Ул ягы да бар, ләкин ата-аналарның колагына җитәрлек пышылдады кебек инде бүгенге көндә. Җәмәгать шунысы 100% дөрес, җүнле әйбер булса,
аны макты рекламалый сатмаслар иде. Үтмәс товар гына шул дәрәҗәдә күтәрүгә мохтаҗ. Монысын белеп торыгыз. Сәламәт тәндә сәламәт акыл дип күпме генә әйтсәк тә, барыбер сәламәтлегебезгә зыян китерүче әйберләр пәйда булып тора. Аларны контрольдә тоту механизмнары да көттерми. Иң мөһиме файдасы гына булсын. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт.